Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün biz Ramazan ayının tağın bir ayrımlığı turunda, tağın bir fazileti turunda söyleşirbiz. Ул да bulsa Ramazan ayı yumartlık ayı. Bilemiz көп ишеттік инде, көп сөйленілді, шулай бит Ramazan ayında дұға қыла торган ай, Kur'an оқый торган ай дип инде. Һәм менә тагын бер үзенчәлеге бар Рамазан ayын, ул нәфесне юмартлыкка тәрбияли торган. Ни өчен? Чөнки кешенең нәфесе ул мал, байлык ярата, шулай бит. Ә менә шушы яраткан әйберне чыгарып бирү ул тагын да өстенрәк нәрсәнедер ярату кирәк. Ягъни менә кемгәдер акча белән ярдәм итү, садака бирү яки бүтән кирәк яракны бирү өчен бездә үзебездә яраттырга кирәк нәрсәне? Аллаһы Тәгаләне яки җәннәткә керү теләген тагын да арттырга кирәк. Менә шушындый җәннәткә керү теләге күбрәк булган сайын, Аллаһның ризалыгына ирешү теләге тагын да катырак булган сайын, без күбрәк инде нишли башлыйбыз? Садака бирә башлыйбыз, юмартрак була башлыйбыз. Менә юмартлыкны үзебездә булдырмыйча, саранлыкны бетереп инде без уңышка ирешә алмыйбыз. Моңа дәлил булып тора, менә Хәшр сүрәсенең 9-нчы аяты Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва ман юqa шухха нафсихи фа улайка хумул муфлихун" ди. Кимди нәфесендә юмартлыкта тәрбияли алмаса ди, саранлыктан арындырып ди, ул ди уңышка ирешә алмас ди. Ягъни, әгәр дә кеше инде саранлыктан нәфесен арындыра икән, нәфесен юмартлыкта тәрбияли икән, ул хакыйкый уңышка ирешәчәк ди. Һәм менә карасак шушы Рамазан айы белән бәйлеге турында, менә Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә Ибн Аббас Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сүрәтли, нәрсә дип, кәне Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әҗвәдун нас ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң юмарт кеше иде. Ягъни без беләбез, менә бүтән хадисләрдән дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорап килсәләр, ул бер кайчан да юк димәгән. Үзендә булганын бирә торган булган. Һәм нәрсә ди? "Ва кана аҗваду ма якун фи Рамадан" ди. Әмма ди юмартлыгы тагын да арткан ди, тагын да юмарт кешегә әйләнгән ди, кайчан ди? Рамазан аенда ди. Менә бу хадис этәрә безне Рамазан аенда тагын да юмартрак булырга. Тагын да күбрәк садака бирергә, анда күбрәк хөрмәләр өләшергә, анда мусхафлар алып бирергә, анда кемгәдер укыттырган китап алып бирергә, кемгәдер анда авыз ачырга су алып бирергә, ягъни нәрсәдер булса үзебездән чыгарып бирү. Каян үрнәк алабыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән? Һәм менә шушы садака бирү, үзеңдә яраткан мал белән, үзеңә кирәк булган әйбер белән бүлешү, ул иманыбызны раслый. Чөнки ул белә, менә ул бирә садака яки кемгәдер бер кирәк ярагы белән. Ул ышана, Аллаһ Тәгалә моңа әҗр савап бирәчәк. Ул белә, бу Аллаһ Тәгаләнең ачуын баса. Бу Аллаһ Тәгалә моны кыямәт көнендә үзенең шәүләсе астына алачак. Бу белә, кыямәт көненең дәһшәтеннән, кыямәт көненең кызылыгыннан саклаячак шушы биргән малы. Һәм менә без бит инде яратабыз малыбызның күп булуын. Кичә дә әйткән идек, шулай бит инде. Менә бу күбрәк биргән сайын, күбрәк Аллаһ Тәгалә малга бәрәкәт бирә. Күбрәк малыбызны арттыра. Ни өчен? Чөнки фәрештәләр бирүчегә дуа кылып тора. Көне-төне зикр итә торган мәхлуклар, ниме? Көне-төне Аллаһка тәсбих, тәхмид әйтә торган. Аллаһ каршында шушы кешеләрне мактап истигъфар кылучы фәрештәләр дуа кыла. Кемнәргә? Юмарт кешеләргә. Дәлил булып моңа
Buxari һәм Муслим җыентығында килә торган хадис, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә: "Ма мин яумин юсбиху фиһи ал-ибад илля ва малакан янзилан фаякул ахадухума Аллаһумма а'ти мунфиқан халафан ва якул ахир Аллаһумма а'ти мумсикан талафан." ди. Һәр көнне ди, иртә белән ди, ике фәрештә төшә ди. Һәм дуа кыла: "Аллаһумма а'ти мунфиқан халафан." Rabbim birüşünün malın arttırdı. Tağın da arttırıp birdi. Yani bereket birdi. Gün sayın ferişte çıp dua kılayken. Kimlerge? Mal birüşçilerge. Rabbim şuşu mal sarf etüşüge, şuşu sadaka birüşüge, şuşu kişiге yardım etüşüge, öz malın taratuşuga arttır. Tağın da kübrek birdi. Allah-u Teala'ga şuşu ferişte yalvarıp sırı şuşu birüşü kişiге. Hem ikincisi de Allahümme a'ti mumsiken telefen. Rabbim şuşu saranğa, şuşu birmevşige malın yokka çıgar. Malın bereketsiz kıldı, dua kılırdı. Yani biz biremiz iken demek birüde bizge fayda var. Biz uyluyuz ne şuşu birgen bizde malını biz saklıyız iken saranlanabız, biz uyluyuz özümüzde mal kübrek kaladı. Yok. Kirişince bu kalan mal bizge нәрсәгә икән зыянга гына. Чөнки фәрештә каршы безгә дуа кыла. Ә менә биргән сайын, көн сайын анда 10 сумма, 50 сумма, 100 сумма көн сайын нәрсәләр биреп торабыз икән, ул үзебезгә файдага икән. Без уйлыйбыз, кешегә ярдәм иткәндә без аңа ярдәм итәбез дип. Юк. Кешегә биргән сайын без аңа ярдәм итмибез, без үзебезгә ярдәм итәбез. Аллаһның ачуын басып, кыямәт көненең дәхшәтеннән, иссесеннән саклану белән әҗр савап туплап, һәм малыбызга бәрәкәт үстәп. Шуңа күрә биргән сайын бирү үзебезгә файдалы, ул кешегә түгел. Без уйлыйбыз, һәм ул кешегә ярдәм итәм дип. Әйе, аңа да ярдәме бар, әмма ярдәме үзебезгә күбрәк. Һәм биргәндә мал бирәбезме, тормыш кирәк ярагы бирәбезме? Бирегә кирәк менә үзеңә кадерле булган. Менә шул вакытта гына чын тақвалыкка ирешә алабыз. Кайбер кеше менә үзенә кирәкмәгән әйберне бирә. Ну, срок бар шундыйлар, хәтта срогы чыккан анда, искереп беткән анда күлмәген бирә. Теге үзенә кирәкми. Мәсәлән, акча күп, мәсәлән, аның анда запаста 100 мең бар. Ну, 100 сум гына бирә инде теге. Сизелмиш инде 100 меңне 100 сум шулай бит, шулай гына. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда нәрсә ди? Үзегез яраткан нәрсәне ди, Аллаһ юлында сарыф итмичә ди, менә үзебезгә кадерле булган. Менә син 100 мең бит бар синдә, кадерле булсаң, биреп карасың 50 меңен. Юк, бирмибез бит, чөнки ул кадерле безгә. Аллаһ Тааля әйтә, юк ди, менә үзегезгә кадерле булган нәрсәне ди, Аллаһ юлында сарыф итмичә ди, сез хакыйкый тақвалыкка, шундый көчле иманга ирешмисез ди. Кешенең бит мәсәлән, иске диван яңан алада иске диванны анда бирә. Мәчеткә, мәдрәсәгә бирә. Килеп алыгыз, менә иске диван кирәкми. Ягъни ул уйлай аны садака дип шундый. Шулаймы? Ул бит яңасын бирми, яңа сүзенә кадерле, искесе кирәкмәгәнне бирә теге. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда нәрсә ди? Менә үзегез алмаган әйберне ди, яки күз генә кысып ала торган әйберне ди, садака итеп Аллаһ юлында бирәм дип сарыф итмәгез. Үзең алырга теләмисең икән, ул җыртылып беткән, анда иске диванны, шкафны, күлмәкне, үзең кимәсең син. Аллаһ Тааля Куръанда әйтә бит, кешегә дә бирмәде, кардәшеңә дә бирмәде. Нишләп син яңасын бирмисең? Чөнки яңасы син үзеңә кадерле. Ә үзеңә кадерле булган әйберне Аллаһ юлында сарыф итмичә, без хакыйкый тақвалыкка ирешмибез. Шуңа да менә нәрсәдер биргәндә, әгәр дә без тақвалыкка, Аллаһның ачуын басуга ирешәсебез килсә, безгә нәфесне тәрбияләргә кирәк нәрсәгә? Үзебез ярата торган кадерле нәрсәләрдән өлеш чыгарырга. Чөнки 50-100 сум гына бөтенебез чыгаралар. Ә менә биреп карасың соңгысын, биреп карасың менә булган малның яртысын. Менә син үзеңдә сына нәфесеңне. Менә мин Аллаһ өчен нәрсәгә әзермен? Менә мин Аллаһ өчен соңгысын бирергә әзерменме? Аллаһ аны бәрбер бирәчәк.
Сен соңғысын бер, Аллаһы Тағала бәреп бирәчәк. Менә тормышта бик күп мисаллар. Бер кардаш әйтә, Казанда ди, менә эш белән проблема иде инде, теге эш юк иде, кесәдә менә 2000 акча калды ди. Менә чынлап торып ди, яшәргә менә 2000 акча калган иде. Әле бу кардаш үзе теге, авыртурак инде, теге инвалидрак. Мәчеттән чыктым, бер кардашны күрдем ди, теге мусафир ди, инде юлда теге нәрсәсез калган ди инде. Менә шунда барайым ди. Акчаны урладылар, ниттеләр ди. Һәм жәлләден дә шуңа хәтлек ди. Бу сорамады акча, просто проблемасы белән генә бүлеште. Үзе акча сорамады ди. Алдым да чыгардым да 2000-не бирдем моңа ди. Соңгы акчамны уйлап та торам. Жәлләден ди. Кайтып җитәсе бар дип. Тиздә үтмәде ди. Буквально юлдан чыктым, икенче бер кардашны күрдем дә, кардаш каралы ди. Мин ярдәм итәсе килә, менә син бит әле ишеткән идем, теге эшеңне югалткансың. Мәл сиңа дип ди, 10,000 акча калдырып китте ди. Ва шул вакытта ди, күздән яшьләр килде ди. Һәм шундый моментлар бик күп. Ул бит акча бирү генә түгел. Мәсәлән, икенче кардашлар сөйли, тоже бер мохтаҗга инде менә бер саттым да ди, 4000 әҗәте бар иде. Кайтара алмый ди инде теге. Ярар ди, мохтаҗрак гаилә ди, кичердем моңа 4000 ди. Әлхәмдүлиллә, икенче җирдән ди 20,000лек итеп товар саттым ди. Ягъни выгода инде, прибыль алдым ди. Бер кешегә шушы мохтаҗ гаиләгә теге товардан 4000-не генә кичергән, имәра мохтаҗ Аллаһ ризалыгы өчен булсын дип, икенче җирдән 20,000лек итеп тикрем кирде ди. Ягъни менә уйларга кирәкми, әгәр дә соңгысын бирәсең икән, син бит аны бирәсең Аллаһ өчен. Аллаһ аның өчен биргән кешене беркайчан калдырмый. Уйларга кирәкми, менә мин бирдем дә мин ыштансыз калам дип. Син аны бирәсең кем өчен? Раббың өчен. Раббың үзе өчен эшләгән кешене беркайчан калдырмый. Әгәр дә бездә шик бар икән, менә мин Аллаһ өчен нәрсәдер бирәм, нәрсәдер эшлим дип, димәк безнең иманымызда нәрсәдер бар. Әгәр дә без куркабыз икән, малыбызның яртысын бирергә, димәк безнең монда тақвалыкта ниндидер заифлык бар. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәллям әйтте, Аллаһ юлында ди, барыгыз да беләсез бит, сахабаларга әйтә. Менә Аллаһ өчен ди көрәшергә ди, Бәйтул малга мал кертергә кирәк ди. Кем күп мал алып кирәле, алып килегез ди. Омар радиллаһу анһу нишли ярты малын алып килә. Шулай бит. Һәм уйлый шул вакытта Омар радиллаһу анһу кем белән ярыша ул һәр вакытта да? Абу Бакр белән ярыша. Гел изгелектә ярыша. Гел узмакчы була. Сахабалар һәр вакытта да аят белән гамәл кылдылар. Фастабикул хайрат. Изгелек кылуда ярышыгыз ди. Һәм шушы сахабалар гел ярыштылар. Бер-берсен узасы килде. Нәрсәдә? Яхшы машина алудамы? Юк. Йортларын зурак булудамы? Юк. Яхшырак брендовый киемдә киенүдәме? Юк. Яхшырак соңгы модельле iPhone-да, телефонда йөри? Юк. Ярыштылар нәрсәдә? Кем күбрәк изгелек кыла? Кем күбрәк игелекле гамәлләр кыла? Кем күбрәк садака бирә? Һәм Умар радиллаһу анһу уйлады, мин Абу Бакрны уйлам, чөнки ярты малын алып килә. Аллаһ юлына сарыф итә. Берәребез ярты малын бирә әлеме? Юк, беребез дә бирә алмый. Ярты малын. Кадерле, чөнки без дөньяны яратабыз, малны яратабыз. Мин үзем дә бирәм ялты малны, чынлап әйтәм. Чөнки без иманыбыз шундый заиф. Умар радиллаһу ярты малын алып килә. Уйлап карагыз, 2 йорты бар икән, бер йортын мәсәлән кайтып бирә. 2 машина бар икән, бер машинаны бирә. Мәсәлән, соңгы 50,000 бар икән, 25,000 алып барып бирә. Бирәләрме мәсәлән? Шуңа юк бит, сараннар бит без. Умар радиллаһу анһу хамин уздым ди бүген ди. Абу Бакр нишли? Бүтән малын бирә. Бүтән малын, бер нәрсәсе калмый. Мин ди Аллаһ һәм аның Расулы калдыра. Без шундый дәрәҗәгә ирешәләбезме? Юк. Кызганычка каршы. Аңа шундыйлар шушы сахабаларны сүгүчеләрдә, аузу билlah, ләгънәт кылучылар, астагфирулла. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи нәрсә диде? Менә ди, Ухуд хакык ди.
алтынны ди Ухудка, мен күрдек бит Мәдинәдә булган Ухудның зуры 7 километрга сузыла. Киңлеге 2-3 километр. Шун хатлык Ухуд тау хатлык алтын тау бирсәгез дә ди, Аллаһ юлында садака итеп, сахабалар дәрәҗәсенә ирешә алмассыз ди. Чынлап та без аңа ирешә алмыйбыз. На уйлап кына карыйк, бөтен малны Аллаһ юлында сарыф итә. Юк ди. На йортларны, машиналарны булдыра алмыйбыз. Безнең анда иман түгел. Кызганычка каршы. Но амма аңа карамастан без нәфсне бәрү тәрбияләргә кирәк. Көн саен әз-әзләп кенә, җайлап кына. Чөнки нәфсне тәрбияләмичә, юмартлыкка үзебезне күнектермичә, без хакыйкый тақвалыкка, иманга ирешә алмыйбыз. Һәм Рамазан ае безгә бигрәк тә ярдәм итә. Ни өчен? Чөнки менә монда да күрәбез, һәр кеше нәрсәләр булса бүлешә, шулай бит. Кемдер хөрмә өләшә анда, кемдер су өләшә, кемдер ипи өләшә, кемдер су. Шуларга карап без бәрабер тырышабыз, әз булса нәрсәләр бирергә, нәрсәләр булса ярдәм итәргә, нәрсәләр булса эшләргә. Менә шулай әз-әзләп кенә, җайлап, тамчыдан тамчы безгә җайлап кына эшкә менергә кирәк. Чөнки әзне биреп, безгә арттырырга кирәк шушы Аллаһ юлында күләмендә. Һәм менә Рамазан аенда тагын бер үзенчәлек бар. Күчербез, булса зәкат. Чөнки менә күп кеше зәкатны Рамазан аенда бирергә тырыша. Әйе, Рамазан аенда зәкат бирү ул менә бигрәк тә Рамазанна бирергә кирәк дигән сүз түгел. Аны син карыйсың инде шушы малыңны кайчан шушы нисапка кылды, кайчан хәвл кылды. Әмма кеше инде Рамазан аенда шушы зәкат биргәч, шушы зәкат темасында алып китерү. Чөнки зәкат ул фарыз садакалардан булып тора. Зәкат ул ислам диненең бер әркәне. Һәм зәкат ул һәр вакытта да намаз белән килә. Менә Куранны ачсак, һәр вакытта Аллаһ субханала ва тааля зәкатны бәйли, зәкатны бәйли намаз белән. Намаз укыгыз, зәкат бирегез ди. Намазларыгызны тургызыгыз ди, зәкатларыгызны таратыгыз ди. Без беләбез, намаз иң әһәмиятле, иң бик гыйбадәтләрнең берсе. Шулай бит? Һәм монда да шундай әһәмиятле булганга Аллаһ Тәала зәкат белән бәйли намазны. Һәм шуңа да шундай мөһим булганга ул ислам диненең менә бер әркәне булып тора. Һәм зәкат ни өчен бирелә? Зәкатның файдасы тагын үзебезгә. Чөнки бу малны чистарта, паклый нәрсәләрдән. Чөнки бигрәк тә зәкатны бирә гадәттә эшмәкәрләр, сәүдәгәрләр. Нинди генә эш булмасын, нинди генә сәүдә булмасын, анда була төрле кимчелекләр. Белеп бетермичә кайбер вакытта Алла сакласын анда рибага да керергә мөмкинсең, гыйлемсезлек сәбәпле. Чөнки бүгенге көндә рибаның сүрәтләре күп төрле. Яки берәрне харам муамаләгә кирип китергә мөмкинсең. Белер-белмәс берәннәндә гынахлы килешү төзергә мөмкинсең. Һәм менә зәкат шушы кимчелекләрдән сине чистарта, шушы малыңны паклый. Һәм икенчесе нәфсеңне тәрбияли, нишләтә нәрсәдән? Саранлыктан, юмартлыкка өйрәтә. Чөнки мәҗбүри булгач, син аны теләмәсәң дә бирергә мәҗбүрсең. Чөнки бирмәсәң, сиңа зур гынах ята. Кеше зур гынахтан куркып булса да, саран булса ул аны бирә. Һәм шуның белән ул нишли? Нәфсен әз булса да юмартлыкка тәрбияли. Һәм өченчесе җәмгыятьтә фақирларның, мохтаҗларның хәлен җиңләйтә. Әз булса да фақирларның хәлен күтәрмәкче була. Менә шуңа да зәкатның файдасы җәмгыятькә бик зур. Һәм Аллаһ Субханаһу тәгалә Тәүбә сүрәсенең 103-нче аятында әйтә: "Хуз мин амвалихим садақатин тутаххируһум ва тузаккихим биһа ва салли алейхим" ди. Аларның малыннан ди, шушы мәҗбүри садақаны алды, нәрсә өчен ди? Аларны паклар өчен, чистартыр өчен ди. Ягъни зәкат безнең малны, нәфесне чистарта, паклый, шушы кимчелекләрдән. Зәкат бирелә менә шушы
сәүдә өчен әзерләнгән товарлардан, алтын көмешләрдән, акчалардан, әгәр дә инде чәчүчелек белән шөгыльләнә икән, бу теге будай арпалардан, әгәр дә теге фермер икән, хайваннар тота икән, күп сыер, күп сарыклар икән, шулардан кеше зәкат бирергә тиеш. Без инде алып китәчәкбез, менә шушы акчага калганыннан гына инде, чөнки без иң актуальный шушы акча белән алтын мәсьәләсе бит инде. Мәсәлән, безнең ел дәврендә диек нисап тулды икән, ул безнең алтын белән санасаң 440 мең, көмеш белән санасаң инде 40 мең. Менә монда нисапны ничек санарга диләр? Алтын да бар, көмеш тә бар, шулай бит. Галимнәр әйтте, менә факирләр, мискиннәр өчен нәрсәдән зәкат чыгару файдалы, күбрәк аларга теге файда китерү, ярдәм итү. Менә шуннан зәкат чыгарга кирәк. Әгәр дә дәүләт бай икән, күбесе алтыннан чыгара ала икән, димәк, бу дәүләткә, бу җирлеккә алтыннан чыгару хәерле дип әйттеләр. Әгәр дә алтыннан чыгаручылар дәүләттә, шушы җирлектә әз икән, әмма көмештән чыгаручылар күп икән, димәк, көмештән чыгару хәерле диләр. Чөнки күбрәк мохтаҗларга, күбрәк мискиннәргә ярдәме күбрәк тия диләр. Чөнки мәсәлән 40 меңнән чыгаручылар күбрәк бит инде, шулай бит. Чөнки 40 мең ел дәврендә күп кеше дә бар. 440 мең инде әзрәк кешедән әзрәк кеше зәкат чыгара ала. Шуңа күрә галимнәр әйтте, карарга кирәк ди. Нәрсә файда күбрәк ди? Шушы нисаптан шуңа карап чыгарга кирәк ди. Шуңа күрә монда зәкат чыгаручы үзе карарга тиеш. Ничек ул күбрәк файда китерә ала. Һәм менә алыйк. Ярар, күпчелек җирдә инде алтын белән чыгару куелган инде. Хәтта ул бездә дә карала, алтынны, көмешне дә әйтәләр. Кеше үзе карасын өчен. Алыйк алтыннан. Әгәр дә кешенең ел буе шушы нисап 440 мең тулды. Ул нисап ул 440. Ул аның акчасы 500 меңдә тора ала, 600 меңдә тора ала, 1 миллионда тора ала, 2 миллионда. Иң мөһиме шушы 440 меңнән төшмәү, алтын белән санаганда. Әгәр дә кешенең ел дәврендә, мәсәлән, булды ди 1 миллион акчасы, 440 меңнән төшмәде. 1 ел үтте, хәул, хиҗри календар буенча. Рамазан манда, Шәввал манда, Рабиул әүвәл ма, Мухаррам айыма, ягъни карарга тиеш. Шушы нисап кайсы айда тулды, 440-тан кайчан узды, улан язып куйырга тиеш. Мәсәлән, Мухаррам айында ди. Яки Рамазан айында шушы нисап язып куйды. Ел үтә, шушы Мухаррам айы җитә, яки Рамазан айы кайсы айда тулганды, карый. Нисаптан төштеме, төшмәдеме? Мәсәлән, 500 мең акча булган, төшмәгән, әле артып та киткән. Ниндидер теге сәүдәгә кертеп алды, янда инвестировать итеп алды 1 ярты елга. Аның кайтты мәсәлән 600 мең итеп анда. Яки шулай 500 мең мәри, шулай 500 мең торды. Кемгәдер әҗәткә биреп торды, мәсәлән 250 мең, 1-3 айга кире кайтты ул аның. Ягъни төшмәде, иң мөһиме. 1 ел үткәч, мәсәлән, күпме сумма торды, шуннан ул 2,5% зәкат чыгарга тиеш. Ягъни 500 мең икән инде, 12 мең ярым ул шушы мохтаҗга, мискингә зәкатын бирергә тиеш. Но карагыз, нисап тулды ди. Мәсәлән, Мухаррам айында син саный башладың, нисап тулды, шул, мәсәлән, 500 мең акча бар ди. Капитал ди. Һәм эшләде ел буе, бизнес анда, нидер инде инвестировать иттең. Хоп, Мухаррам айы килеп җитте, 1 ел үтте, син 500 мең түгел, синең уже, мәсәлән, 1 миллионга тулды ди. Шулаймы, теге инвестициялардан акча керде. Син уже 500 меңнән зәкат чыгармыйсың, син уже 1 миллионнан чыгарасың. Ни өчен? Чөнки шушы 500 мең, шушы капитал сәбәп булды сиңа теге 1 миллионны эшләргә. Шуңа күрә син зәкатны чыгарасың уже 500 меңнән түгел, 1 миллионнан. Чөнки нисап башланды синең 500 меңнән. Һәм ул сәбәпче булды шушы 1 миллионны эшләргә.
Шуңа күрә син чыгарга тиештең уже 25 мең зәкат, шушы 1 миллион акчадан. Менә бу булды инде алтын белән санаганда. Көмеш тә инде шулай ук санала, әмма инде теге сумма әзрәк инде. Һәм менә бу зәкат кемнәргә бирелә? Зәкат бирелә, Тәүбә сүрәсенең 60-нчы аятын истә калдырыгыз. Зәкат бирүче 8 төр кеше, ул безнең Тәүбә сүрәсенең 60-нчы аятында. Күп кеше сорау бирә, зәкатны кемнәргә бирергә кирәк дип. Менә шушы сүрәдә, шушы аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля бәян кыла: "Иннама садақату лил-фуқараи вал-масакин ва-амилина алейха вал-муаллафати кулубухум ва фир-риқаби вал-гhaримина ва фи сабилиллаһи ва ибн-сабил фаридатан мин-Аллаһи валлаһу алимун хаким" ди. Дөрестлектә шушы садақаларны мәҗбүри садақаны закатты иң беренче төре фақирлар һәм мискиннар ди. Фақир аның нәрсәсе, аның бер нәрсәсе дә юк. Йорты да юк, машинасы да юк, ул фақир. Ә икенчесе мискин. Мискиннең машинада булырга мөмкин, йорты да булырга мөмкин, әмма ул аңа җитеп бетми. Ягъни 3-3 ялгап яши. Зарплата ала, уже ай ахырына җитми ул аның. Әҗәткә керә анда. Яки тутып кына бетерә, акчасы калды, 1-2 көннән зарплата ала, менә авырдан яши. Теге аласы килә аның, мәсәлән, яңарак берәр мебель мәсәлән, юк аның мөмкинчелеге. Ул мебель алырга да әҗәткә керергә мәҗбүр. Я машинасы искереп пешереп бетте, яңа машина ала алмый ул мәсәлән. Ягъни мискин. Ягъни 3-3 ялгы җитми ул аның. Зарплатасы мәсәлән. Өченчесе وعاملين عليه шушы зәкат җыючылар. Мәсәлән, бар организациялар, мәсәлән, менә монда инде специаль министерство зәкаты бар, менә монда эшли зур фирмалардан, зур заводлардан, анда эшмәкәрләрдән шөгыльләнәләр. Зәкатларын саныйлар, шутлап чыгаралар, алардан алалар, өләшәләр шушы мохтаҗларга. Шушы зәкат җыеп зәкат таратучылар. Өченче төре. Дүртенчесе вал-муаллафати кулубухум. Ягъни исламга якын кешеләр. Мәсәлән, әле ул динне кабул итмәгән, диннән ерак, әмма кызыксына бик каты. Һәм рөхсәт ителә, менә безнең динебездә шушындый күркәм гадәт бар. Бер-береңә ярдәм итү, бер-береңнең хәлен белү. Менә сезгә анда хәлегезне җиңеләйтергә, анда менә сезгә ярдәм дип, шуларга зәкат бирергә. Ни өчен карале, машалла, мусульманнардан да ярдәмчел икән дип, калепләре тагын да йомшап китеп, ислам динен кабул итсеннәр өчен. Ислам диненә тартыр өчен дәгъват йөзеннән. Ва фир-риқаб ва риқаб дигән сүз ул бүгенге көндә не актуальный, кайбер җирләрдә әле Мавританияларда бар дип әйтәләр инде, куллар. Куллыктан үзен азат итер өчен. Мәсәлән, кул бар икән, шул кулга бирәсендә ул хуҗасына түләп үзен куллыктан азат итә инде. Бу көндә не актуальны. Шуңа күрә аны инде разбир әйтеп тормый. Һәм гhaримун аллазина тахамалуна гhaраматан да әҗәтле кешеләр. Сән кешенең әҗәте бар икән, мәсәлән, шушы мискин кеше әйтик, ширеп беткән машинасын инде сатып, яки анда утилга биреп инде яңа машина алды. Һәм әҗәткә алды. Моңа ярый зәкатны биргә җәтен. Но бер мәсьәлә бар. Toyota Camry'да йөри икән, ала Porsche Cayenne әҗәткә кереп. Мондый кешегә зәкат бирелми. Кеше тора яхшы анда, самый Казанның центрында дейик, Мәскәүнең центрында яхшы евроремонт белән трехкомнатный квартирада. Миңа бу шамиде сатып ала анда Рублевкада әйтик коттедж әҗәткә. Моңа шулай зәкат бирелми. Зәкат бирелә, мохтаҗлыктан әҗәткә алды икән. Яшәр урыны юк, әҗәткә кереп йорт алды мәсәлән. Йөрергә машинасы юк, аңа кирәк. Гаиләсен йөртергә тегендә әҗәткә кереп, простой скромненький бер машина алды. Моңа бирелә. Ә теге роскошны тагын да киңәйтер өчен, яхшыртыр өчен кирәк икән әҗәткә. Аларга бирелми. Бер бизнесмен килде дә
6 миллион Мерседеста йөри, 15 миллионлык тора. Хәзрәт, мен бит әҗәтләрем күп ди. Мен үземә закат тиешле ди. Кая мин закат бирим инде ди. Минем анда 12 миллион әҗәтем бар ди. Бу киют өчен түләмәгән, бу товар өчен бирмәгән. Йо, мондый кеше керми. Чөнки бу роскошны нитүр өчен теге әҗәт мондыйлар керми. Керә бары тик нәрсә өчен? Чынлап торып, мохтаҗлыгын, теге яшәвен яхшыртыр өчен алган әҗәтчеләр. Шул кешегә без закат бирәләбез, әҗәтен каплар өчен. Ва фи сабилиллаһ ди. Ягъни Аллаһ юлында булучылар, Аллаһ юлында көрәшүчеләр, Аллаһ юлында эшләүчеләр, ягъни Аллаһның сүзен төскә күтәрүчеләр. Аллаһның сүзен халыкка, кешеләргә ирештерүчеләр өчен. Менә буларга шулай закат бирелә. Чөнки алар инде шушы дөньяны калдырып, алар тормышларын багышлаганнар ни өчен? Шу Аллаһ юлында көрәшер өчен, Аллаһ юлында эшләр өчен. Бу дөньядан ваз кичеп багышладылар шушы хакыйкатьне халыкка ирештерер өчен. Һәм 8-нчесе Ибн Сабил, ягъни мусафир кеше, юлда калучы. Мәсәлән, берәр кеше килде ди эшләргә берәр шәһәргә. Һәм мәсәлән, күпчеләр бит бүген көндә алдалаганнар, аларны зарплаталарын бирмәгән, һәм булар кайтырга билет та ала алмыйлар. Бу кешегә, юлда калучы мусафирга рөхсәт ителә нишләргә? Билет алып бирергә, анда азык-төлек алып бирергә, шундай юлда калучы мусафирларга. Хәзер менә бу тагын бер каватлыйм, Рамазан аенда кеше ымтыла теге бирергә закатны күбрәк савап алыр өчен инде. Чөнки Рамазан аенда без беләбез изгелекләр арттырыла, шулай бит. Әмма тагын бер каватлыйм, мәҗбүри түгел закатны Рамазан аенда бирә. Бүтән айда да биреп була. Безгә карарга кирәк шушы нисаб кайсы айда тулды һәм хаул, 1 ел качан үтте. 2 шарты бар. Нисаб, шушы алтын я көмеш һәм 1 ел үтү тижри календар бу. Шушы шарт үтәлгәндә без любой бирәләбез. Менә безнең әле тагын бер нәрсә бар. Ярап бүген алыйк инде. Ураза тотучы әле садакасы бирә. Турыда да сөйләп китик. Чөнки бит инде иктикафка кирсәк шарашмаска мөмкин без. Шуңа күрә әйтеп китик, бигрәк тә менә монда хәзер ничек бирергә безгә. Ураза тотучының тагын бер фарыз гамәле бар әле, Рамазан ае ахырында фитр садакасы бирү. Закатул фитр дип атала. Нәрсә өчен? Максаты нидән? Менә без ураза тотканда төрле кимчелекләр эшлибез, шулай бит. Я ялгыш кына артыгын әйтеп җибәрәбез. Кайбер кеше әле вообще сүгенеп тә җибәргә мөмкин ураза тоткан килеш, шулай бит. Кемдер талашып куя, анда сүзгә, бәхәскә керә, кемдер сабырсызлык күрсәтә дә, теләсә нәрсә әйтеп куя, ачулана. Ягъни, менә шушындый ураза тотканда безнең кимчелекләр пайда була. Менә шушы кимчелекләрдән арыныр өчен, шушы гынахларны сөртер өчен, Аллаһ Тәгалә гафу итсен өчен безгә нишләргә кирәк? Фитр садакасы бирергә. Закатул фитр. Бу һәрбер ураза тоту өчен мәҗбүри булып тора, фарыз булып тора. Хәтта галимнәр әйтте, моны бирергә тиешти, әти-әни хәтта балалары өчен дә ди, ураза тотмасалар да ди. Шулай юмартлыкка тәрбияләр өчен инде. Шуңа күрә менә бу хатын-кыз өчен, ират өчен дә, балалар өчен дә, әти-әни өстендә инде бурыч булып тора. Ма дәлил булып тора Бухари җыентында килгән хадис: "Фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям закатул фитр са'a мин ат-тамр ау са'a мин аш-ша'ир аля абди вал хурр ва закар вал унса ва сагир вал кабир мин ал-муслимин" дип Пәйгамбер саллаллаһу фарыз кылды ди. 1 са', ягъни 1 са' дигән сүз бүген көнгә күчерсәк, округләйтеп инде бөтен теге шикле хилафлардан 3 кило. Ягъни 1 са' 3 кило фарыз итеп Пәйгамбер саллаллаһу бирегә ди, нәрсәдән ди? Хөрмәдән ди, яки ячминнән ди, ни азык-төлектән, ансын әйтербез, нәрсәләрдән бирелә. Кемнәр өчен? Кул өчен дә ди. Куллыктан азат ителгән кеше өчен дә, ягъни безнең шикелле кеше өчен дә, иратка да ди, хатын-кызга да ди, кичкенә балага да ди, зур улы кешегә дә ди. Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә фарыз итте ди, шушы фитр садакасын бирергә ди. Ни өчен ди? Ибн Аббас әйтте, фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям закатул фитр
Тухра лисайм ди. Уразаны чистартыр өчен ди. Минәл лагви ва рафас. Буш сүзләрдән, бозык сүзләрдән. Һәм шушы мискиннәрне гаит көнендә шатландырыр өчен ди. Ягъни менә максатын шушы хадистә әйтеп бирә. Бозык буш сүзләрдән чистартыр өчен һәм фақир мискиннәрне шатландырыр өчен гаит көнендә. Әйттек, нәрсәләрдән бирелә закат. Иң хәерлесе фитр садакасы бирү ул азык-төлектән. Бу беренчедән Пәйгамбәр саллаллаһу сүннәте, икенчедән ул азык-төлектән бирергә әмер итте. Өченчедән бу саваплырак, камиллерәк сүннәткә муафиq булып тора. Бер кеше өчен 3 кило. Мәсәлән, 3 кило дөге, яки 3 кило гречка, яки 3 кило он, яки 3 кило макарон, яки 3 кило хөрмә. Һәм нашушы фитр садакасы бирелергә тиеш. Менә син кая ураза тоттың, шушы җирлектә фитр садакасы бирү хәерле булып тора. Мәсәлән, без монда Мәккәдә ураза тоттык ди, безгә хәерлерәк үзебез өчен шушында Мәккәдә чыгару. Монда бик җайлы, кеше кой, монда ничек биребез икән? Монда иң җайлы фитр садакасын бирергә. Кеше аты төшенкелеккә бирелә. Монда каян табабыз, ничек бирәбез? Монда бирү түгел, кулыннан тартып алалар. Менә күрәсез, гаит көне якынлашса, монда урамда йөри башлар теге, кара халыклар дип, менә бу эшчеләр анда үзләре. Һәм кибетләргә менә күрәсез, урамнарда шушы кара апалар дип, кара малайлар сата башлыйлар, шушы 3 кило тутырылган нәрсәләр дөге. Монда иң каты таралган әйбер ул дөге. Дөгене алар яраталар, дөгене алар алалар, кибетләргә кайта башлый, менә 3 килолы упакованный дөгеләр. Менә шуны аласында биреп була, менә урамны җыештыручылар бар бит, алар бик мохтаҗ кешеләр инде, алар зарплатасы да әз. Алар әле көтеп тә тора аларга биргәнне. Менә шушы урамны җыештыручы теге Бангладеш, анда Пакистан, аларга бирсәң була. И шулай ук теге кара малайлар, кара апалар да йөри соранып, аларга да бирсәк була. Чөнки алар монда мохтаҗлар. Алар инде менә лаеклы шушы фитр садакасы. Шуңа күрә кибеттән алдың 3 кило, шушы табасыз икән, шушы рабочийларга бирсәгез була, яки шушы кара халыкка бирсәгез була. Фитр. Фитр садака прям монда шулай әйтәләр. Әйе, менә күрәчәксез, юлларда торачак 3 килолар дөгеләр өелеп торачак анда. Фитр дип кычкыра да алар. Шуна сатып та аласың, кара малайлар килеп кулыннан тартып та алар. Иләрен алып кайтып китә. Шуңа күрә монда фитр бирү белән ачы проблема юк. Качан бирелә фитр? Фитр бирелә иң хәерлесе гаеткә чыгыр алдыннан. Без әйдә кайтабыз. Шуңа күрә сахабалар Ибн Умар радиллаһу анһу мәсәлән һәм башка сахабалар рөхсәт иткән гаеткә хәтле 2 көн кала. 2 көн яки 1 көн кала. Шуңа күрә менә без кайтыр алдыннан 1 көн кала инде шушы алып бирәчәкбез. Безгә өйдәгеләргә дисәк инде Татарстандан да, Россиядә инде әгәр дә булдыралса, мәсәлән, хатыннар, балалар инде анда ураза тоттылар икән, аларга анда хәерле. Кире поручайту ярый. Мәсәлән, бер доверенный кардаш бар икән, счетына җибәрәсен акча, ул аланда 3 кило макарон, 3 кило гречки мохтаҗ кешегә илтеп бирә, шушы гаит алдыннан я гаиткә 1 көн яки 2 көн кала. Алай эшләсә хәерле анда. Әгәр дә инде андый кеше икән, ярый безгә монда алар өчен чыгарга, хатыннар, балалар өчен. Әгәр дә андый кеше юк икән. Әмма менә кардәшләргә, анда өйдәге туганнарга киңәш итәргә кирәк. Менә бездә Россиядә инде мәсәлән кайбер гаиләдә күп бит инде теге балалар, ниләр, менә төрлечә пакет әзерләргә кирәк. Шушы фәкыйрь мискиннәрне шатландырыр өчен. Мәсәлән, син гаиләдә ди ир хатын 3 бала икән инде, син бит 5 төрле продукция бирәләсең. 5 кило гречка ал, 5 кило дөге ал, 5 кило макарон ал, 5 кило он ал, 5 кило финник алсам була. Шул төрлеләндерәсендә бер кешегә илтеп бирәсең. Чөнки төрле булганда аларга да файдалы, төрле ризык итә. Балалары булса, өстәп бирсәң тагын да яхшы. Мәсәлән, әзрәк конфет саласың, әзрәк анда печенье саласың, сыек май саласың, ягъни продуктовый набор итеп бирсәң,
Бу мохтаҗлар өчен, факирләр, мискиннәр өчен хәерлелек. Күңелләрен күрер өчен, шушы гаеттә шатлансыннар өчен, пешерсеннәр өчен, ашасыннар өчен. Һәм менә тагын бер кабатлыйм, шушы ризык белән бирү ул хәерлерәк. Ярый, шушы бирә торган ризыкны төрле факир мискиннәргә бирергә. Ярый, бөтенесен бер кешегә генә дә бирергә. Һәм тагын бер кабатлыйм, 2 көн яки 1 көн алдан кала бирергә кирәк. Иң хәерлесе инде гаеткә чыгыр алдыннан, саваплырак инде, һәм саваплырак шушы ризык белән бирү камиллерәк инде. Шуңа күрә менә онытмыйк, китәсе бар дип, сумка тутырып, фитр садакасын бирергә онытмыйк. Менә китер алдыннан 1 көн кала, шушы 3 кило дөге алып, ничә кеше үзебез өчен генә чыгарабызмы, яки гаиләбез өчен дәме, санап шушы мохтаҗларга фитр садакасын чыгарга кирәк. Бу безнең язырбыз иншалла. Искә төшерәсез. Иншалла. Менә шушы уразабыз камил булсын өчен, уразабыздагы булган кимчелекләрне бетерер өчен, сөртер өчен тырышыйк шушы фитр садакаларын тапшырырга. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.